бирә икән Ходай шул кадәрле сагрыгып. Кайчан кайтып керсәм дә мин көтә әнкәй зарыгып. Рәхмәт үстергәнең өчен булган төрле көннәрең. Шулай да минди матур син 18дәй йөрәгең. Әнкәем бәхетле бул игелек күр гомергә. Миңа синең кебек яр насыйп булса иде лә. Әнкәем рәхмәтемне әйтәмен башым иеп. Рәхәт гомер итсәң иде игелек генә күрер. Ашларың, шәйләрең кебек тәмле дәрсең сүзләрең. Күңелемне укый белә синең генә күзләрең. Минди генә чагында да хәлләремне аңлыйсың. Үзеңә кыйын булса да ярдәм итми алмыйсың. Әнкәем бәхетле бул игелек күр гомергә. Миңа синең кебек яр насыйп булса иде лә. Әнкәем рәхмәтемне әйтәмен башым иеп. Рәхәт гомер итсәң иде игелек генә күрер. Бәхетле бул игелек күр гомергә. Миңа синең кебек яр насыйп булса иде лә. Әнкәем рәхмәтемне әйтәмен башым иеп. Рәхәт гомер итсәң иде игелек генә